Исемсіз хөрмәтле коллегалар, без Курган өлкәсе Ишкән авылында булып узган янгыннан соңгы торгызу эшләренә багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Денис Фәнис улы Шакиров, Бөтендөнья Татар конгрессы Милли шура рәисенең беренче урынбасары, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе, Марс Рифкат улы Тукаев, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары, Россия Федерациясе төбәкләрендәге татар иҗтимагый оешмалары белән эшләү комитеты җитәкчесе, шулай ук Разил Ринат улы Зиннәтуллин, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, Ремис Нурмөхәммәд улы Латыйпов, Татар информ мәгълүмат агентлыгының татар редакциясе һәм интертат сайты баш мөхәррире һәм шулай ук безнең белән онлайн режимда Алена Гарифулла кызы Кавригина, Урал арты татарлары Курган өлкәсе төбәк иҗтимагый оешмасы җитәкчесе урынбасары һәм Әхмәдулла Шәйдулла улы Хәбибуллин, Курган өлкәсе Шадрин районы Ишкән авылы имамы, фермер. Иң беренче булып сүзне менә безнең белән онлайн режимда хәбәргә чыккан Курган татарларына бирсәк, яхшырак булыр иде дигән фикердәбез. Шуңа күрә, әгәр дә безне ишетсәгез, күрсәгез, хәерле көннәр сезгә. Хәерле көн. Исәмез хәерле көн Алена һәм Әхмәдулла хәзрәт. Ассаламу алейкум. Рахматуллаһи ва баракатуһу, туган кардәшләр. Ва алейкум ассалам. Хәзрәт, кыскача гына сүз сезгә. Сөз бирсәгез миңа, инде мин башлайм. İnşallah. Tuğan kardeşler, siz biz biləsiz bizden koygu turunda. Şimdi min aytdım, что Allah Subhanahu Taala'nın самый испытаниясы. Bu испытанияны biz şimdi orası aytkan достойно должны пройти. Испытание Всевышнего Аллаха. Bizden bütünümüzün niyetlerimiz, намерение наше возродить древнее село Юлдус, родина ичкинских татар, ичкин татарларның инде мин уйлап тапмаган, инде тапканнар ученыйлар әйткәннәр. Безнең тарихыбыз тирән, бөтенегез дә беләсез. Беренче китап без Фазия апа белән 12 елны эшләдек. Мен экземпляр bizden kongres tatарларында бүләк итеп калдырдык. Минем торып калганы 20 экземпляр энзы. Ул да иде бөтен библиотека белән весьонып китте. Инде хәзер беренче ният инде безнең авылыбызны торгызгалы, икенче ният инде үзебезнең тарих китапларны яңадан язгалы. Безнең күп материаллар бар хәзер. Самое дополнительное, шуңа күрә без иншаллах оны восстановим. Эшләрбез китапны. Конечно, совместно конгресс татарлар белән бергә. Хәзер инде бу бөтен менә безнең көннең совещаниялар үтәләр. Мин әйтеп утырам күрүчеләргә, инде урыс җегетләргә штабына безнең турында уйлый торган кешеләр бар. Безнең уйлый торган татарлар бар. Безнең Татарстаныбыз бар. Bizning kongress tatarimiz bor. Şoňa görä birleşip Allah Subhanahu Taala buluşluğu bilen bütün üýlerini bastın aýdyp, biz ýylaýy. Indi karatka şulay. Бик зур рәхмәт, хәзрәт, сезнең фермер булуыгызны да истә тотып, бүгенге көндә чәчүлек эшләре башландымы инде этапта? Как фермерское хозяйство, инде действующее хозяйство, bütün складлар, семеннар белән без полностью янып китте. После техникалары да янды. Но безнең булышлыклар бар. Марат Нуриевич инде сразу айтты, Ахмадулла, сиңа 30 тонн бодай элитный берем диде. Инде безнең тоже бар коллегалар Шадринский райондагы, алар да сама иншаллах булышабыз диделәр. Мен инде пассивный эшкә керешмәдем, мин Марс Тукаевка айттым, но барыбер дә керешмәсәм дә инде бер җомга соң бер 5-6 көнгә
sonunlara kirişirmen, böyle bir vekillermen Kozan'a. Потому что Kozan'a tiysek, biz birleşip biznes soобщество bilen söyleşip, možda rukovodstvo bilen, udasa bizning rukovodstvo bilen, Tatarstana bilen söyleşip, konkretno bu meni eskin tutarlarının boşqalası Yulduz Yanalga samı buluşqalı, nindi buluştuq bulay ekan. Bizning mana hazır определяться etkili kerak. Bizning bugun da gubernator bilan встречаться etdik, ministerstvo МЧС bilan birga. Вот ular, конечно, bizga по нормативам buluşalar. Kim самое по нормативам, значит, ola по bizning aytmaysi по законно, а незаконно по справедливости, в общем, kişiler, допустим, ulu kişiler özlerinin iylerin pисали özlerinin bollar turlar şehirde özlerinde turlar. Hazır получается, что ular bir nimeden de bir kompensasiya bulmayı. Şundan kategoriyalarga inşallah o konuda söyleşip oluruz, может быть, bir hükmeder buluşluk bulur Tatarstan'dan şunda. Фермерский хозяйстволар турында айтып бетермәдем, менен күреши тоже Сафаров Ринат тоже yonып кетти, Семен тоже мене 30 тонн иптек айында оңап келелер. Булай бөтенебезнең дә настрой эшләгәле. Эш булмаса, вообще безнең кешеләр булмай. Шуның өчен безнең бизнес сообщество белән сөйләшеп, может быть, bir türlü заинтересуется, bizning Yulduz avlunda, может быть, зур тепличное хозяйство отскалы, чтобы холодlar gitmesin, iş bulsun. Может быть, какой-то отдельная птицефабрика эшләгәле, чтобы onda halal продукциялар пропускать, полный цикл белән. Вот шул турында да мин сөйләшәсе килә иде, безнең хөкүмәте, Татарстан хөкүмәте белән дә бизнес сообщество белән. Рахмет сезгә, хәзрәт. Алена, сүз сезгә. Рәхим итеп. Исәнмесез, кадерле дуслар. Курган өлкәсенең татар мәдәният үзәгенең исеменнән, Yulduz авылының халкы исеменнән сезгә бик зур рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Сез менә мин бар сүзне татар телендә әйтә белмим. Русча әйтәм инде. С первых минут после случившейся трагедии разместили пост о случившемся, подключился Всемирный конгресс татар, и это получило такой большой резонанс среди всех татар, проживающих на территории Российской Федерации. Большая заслуга Всемирного конгресса татар, конечно, всех вас лично, что вы поднялись, объявили помощь, собрали помощь, продолжаете помогать. Вот оказавшись в первые минуты, буквально 8 мая, оказавшись в селе Юлдуз, конечно, было страшно видеть. До этого очень красивое село, размещенное в очень красивом живописном месте, его практически нет, не осталось. И вот та помощь, которая была поднята, объявлена, конечно, это не высказать слова благодарности. То, что вы делаете, то, что каждый человек внес. На мой счет, который мы в посте объявили, было собрано около 450 тысяч, 350 тысяч рублей уже использовано, закупались новые вещи, предметы гигиены, которые Безнең оешманың хатын-кызлары белән бергә алып апарабыз инде Юлдуз авылына. И менә бүгенге көнгә тоже заявкалары килә, кайсы нәрсә яңа әйберләр кирәк инде. Шуларны менә иртәгә соңгы без алып апарабыз инде. Согласно менә заявки безгә Юлдуз авылдан килгән заявка белән инде без апарабыз. В общем, все, что мы можем сделать нашими силами, мы стараемся поддержать жителей села Юлдуз. Почему звезды не стали? Ну, инде Юлдуз авылының халыгы менә Ахмадулла абый
более подробнее может сказать, что нужно на данный момент, какая помощь еще требуется. Без работаем, можно сказать, в круглосуточном режиме, идем на связи, и все, что от нас потребуется, без она эту помощь окажем обязательно. Силу Юлдус. Мне хочется сказать такие слова. Он давит якын ауылда янган. И менә шул авылларның халкы Юлдус авылына китерделәр для собрания. Алар менә күрделәр. Шул килгән ярдәмне. И с такой просьбой обращается инде. Вот вы, татары, помогаете своим, нам тоже помогите. Дип шундай менә просьбаларда бар. Менә бөтен область күрә инде, как Татарстан, да бөтен татар халкы булыша Юлдус авылына. Бик зур рәхмәт. Sizge de bek zor rahmet Alena, уңышлар. Bir söz aytasım kile sizge еще unuttum тоже bu жыйылыштığında bütün bizning tatar xalqı bütün Rusiyadan, Kamchatka'dan da, Vladivostok'tan da, Khabarovsk'dan da, bizim Kozan, Peter, Astrakhan, bütün жерден звониталар, bütün жерден yardımını biresler ile benim тоже beni oksalar jıyılıp kalan уже 900 mindən aşığı. İndi biz o oksadan indi məktəbə ulaşabız. Sami оборудованияларına ulaşabız. Bu bütün işine tatarlarga da onda urus da var, türlüsü var. Aytasım ki zor rahmet. Bek zor rahmet. Şunun için biz каждый мәртә әйтеп булабыз, бергә булайык, бердәм булайык. Вот моны күрәбез, чтобы без бергәбез. Aytasым еще зур рахмет bütün için. Алга таба да шулай бергә әле эшлисе эшләр күп, авылны торгызасы бар, шуңа күрә башка спикерларга да сүз бирик. Данис, сүз сезгә. Бүтән дөнья татар конгрессы чыннан да иң беренчеләрдән булып әлеге хәбәрне таратты һәм инде майның онысында беренче ярдәм дә китте. Алга таба менә журналистлар алдында әйтегез әле зинһар өчен нинди форматтагы ярдәм кирәк, ягъни бүгенге көндә әле хамада кием кирәкме, я булмаса ашау кирәкме? Нәрсә кирәк әлеге авылны бүгенге көндә торгызу өчен? Иң беренче чиратта мин менә монда видео элемтәдә безнең белән бергә, безгә дә бүтән дөнья татар конгрессына менә әлеге фаҗигадә хәл итү юлларын чишелешен табыр өчен иң беренче чиратта безнең менә еллар дәвамында үзебезнең инде шушы ичкен Йолдыз авылының айрым бер лидеры дип әйтер идек без аны. Безнең имам вазифаларында үтүче гомумән татар дөньясын үз кулларында алып баручы безнең менә Әхмәдулла абый, ул биредә. Марат Юнусов безнең бүтән татар конгрессының Курган өлкәсе татарлары конгрессы рәисе һәм авыл халкына мин айрым менә алар безгә рәхмәт җиткерәләр хәзер татар халкына мин чиратымда аларга бер нинди фаҗигага карамыйча, кулларын төшермичә, татар рухының никадәр ныклы икәнлеген аңлатып, хәзер инде без гуманитар ярдәм турында түгел, авылны торгызу мәсьәләсен күтәрәбез. 7-нән 8-нә хәтле менә бүгенге көндә шушы фаҗигалы хәл булганнан соң таң атканда күз алдына китерегез 1000 кешелек авыл, 336 йорт, аның 92-се генә исән калган, ансы да кыймасы мунчасы янып беткән ул тулы хуклы бер яшәрлек йортлар дип әйтеп булмый аларында. Бер мәчет Аллаһтан нигъмәте бер мәчет утырып калган. Менә шушы беренче минутлардан бу хәбәр килү белән иртәнге яктан атканнан соң без әлбәттә Дөнья татар конгрессы тарафыннан иң беренче чиратта Дөнья татар конгрессы канаты астында эшләп килүче татар оешмаларының төркемнәренә, социаль төркемнәренә бу хәбәрне җибәрдек. Менә безнең яныбызда минем беренче урынбасарым Марс Тукаев һәм безнең үзебезнең Дөнья татар конгрессының хезмәткәре Гөлназ Нигъматуллина, менә аларның 2 кәрәзле телефон номерларын куеп та һәм шушы социаль челтәрдә бу хәбәрне тарату белән ул бит бәйрәм көннәре 8-9 без бер көн ярым эчендә әле айрым менә шушы фондны булдырган шәхәтле дә инде 2 миллионнан артык акчаны җыя алдык, туплый алдык. Унысы көнне менә 2 көннән соң без шушы игълан иткәннән соң 8-9 Дөнья татар конгрессы бинасында айрым штабны төзегәннән соң бүтән Татарстан районнарына гына түгел,
күрше тире, илебезнең төбәкләреннән татар оешмалары, милли һәм дини оешмалар барысы да менә бу гуманитар ярдәмне китерделәр һәм унысы көнне без бер сүзсез 20 тонналык автофураны шыгрым тулы тутырып, монда кешенең иске әйберләре турында сүз бармый. Монда яңа әйберләр, барысы да кирәк яраклар һәм иң беренче көн күрештәге кирәк булган яраклар. Менә без Әхмәтулла абый белән һәм безнең Марат Юнусов белән элемтәдә алар безгә исемлекне әйтеп торалар, нәрсәләр кирәк, азык-түлеге дә булды, кирәк яраклар да, җиһазлар да, һәм менә барысында без инде бу 2 миллионнан артык акчадан кала бит әле ул 20 тонналык фураны унысы көне төяп җибәрдек. Менә шунда менә хәзер Әхмәтулла абый күз яшьләре белән бу рәхмәтен җиткерә. Ә минем һәм безнең хезмәткәрләрнең дә шул вакытта конгресста, штабта утырган вакытта үзебездән күз яшьләребез беләсезме ни өчен килде. Хәтта кешенең акча һәм матди ягы күпме садаканы гомумән уң кул билгәнне сул кул белмәскә диләр. Һәм кулдан килгән шәһәр бер кешенең кирәк ярак әйберләр алып килүеннән белән бер рәттән никадәр шушы фаҗигали вакыйгада безнең халкыбыз ярдәмгә омтылуын һәм Курган өлкәсе өчен генә түгел, татар дөньясы өчен булган шушы фаҗигали вакыйгада берләшүнең бер символы дип әйтер идем мин бүгенге көндә. Чөнки Эшкин Йолдыз авылы, Әхмәтулла абый менә тарихы турында кыскача әйтеп алды, ул безнең Эшкин татарлары турында гына түгел, гомумән Курган татарлары өчен ул башкала. 1000 кешелек татар авылы ул. Һәм бүгенге көндә менә бу әле нинди ярдәмнәр килгәннәрен төгәлрәк итеп Марскач аерым әйтеп узыр, мин шуны әйтәм. Biz инде хәзер гуманитар ярдәм белән бер рәттән авылны торгызу мәсьәләсен куябыз. Бу авылда безнең лидерларыбыз бар. Бу авылда безнең татар оешмасы эшләп килә. Әхмәтулла абый бар, Марат Юнусов бар. Алар барысы да бергәләшеп, авыл халкы белән берләшеп, хәзер инде авылны торгызачаклар. Ул авыл бетмәячәк, ул авыл сүнмәячәк. Менә мәчет манаралары ничек бу сакланып калган кебек, бер әлбәттә без үзебезнең бу татар авылын бергәләшеп, татар халкы белән бергә торгызачакбыз. Һәм шушы кыска гына вакыт эчендә без үзебезнең бердәмлекнең символына әйләнгән бу авылга фуралар әле бит безнең күршедә Төмән өлкәсен дип әйтикме, безнең аерым Координационный советның рәисе эшләп килә, Себер татарларын, Себердә яшәүче татарларыбызны берләштерә торган Төмән өлкәсенең Бөтен татар конгрессының вәкиле Ренат Хәмҗич Насыйровлар тарафыннанмы, безнең Мордовияның эшкуарлар клубы дисезме, Удмуртия дисезме, Татарстан районнары дисезме, алар барысы да үзенең бик кыска вакыт эчендә ярдәм кулларын сузып, әле менә иртә белән генә дә бу ярдәм дәвам итә. 352 меңен безнең Татарстанның гомумән АПМ мусульманнар берләшмәсе эшмәкәрләре ассоциациясе Айдар әфәнде Шагимарданов ул аерым менә шушы счетка үзенең ярдәмен салдылар. Бергәләшеп, монда барлык татар дөньясы кубарылды. Әле ул конкрет мисаллар белән Марскач аерым узыр. Һәм 20 тонналык фур гуманитар ярдәм белән килеп төшкәннән соң, чынлыкта да менә безнең урынбасарыбыз әлеге фураны аерым алып барды, журналистлар белән берлектә. Халкыбызның күз яшьләре кирәк ярак әйберләр һәм гуманитар ярдәм һәм акчалата ярдәм өчен иң беренче чиратта булмады. Иң беренче чиратта алар үзләре түгел икәнлеген, алар менә бердәм татар милләтенең вәкилләре булуы белән бик горурландылар. Алена ханым бик дөрес әйтә, күрше тире гомумән Курган өлкәсе бит, анда янгыннар бик көчле. Курган, Төмән, Чиләбе өлкәсеннән дә шулай янгыннар бар. Менә бу вакытта, бу фаҗигада безнең халкыбыз берләшеп ярдәм бик тиз арада ярдәм итә алуыбызның милли бәйрәмнәрдә генә түгел, җыеннарыбызда, форумнарда гына түгел, ә еллар дәвамында менә бу системалар эштә эшләүнең нәтиҗәсе дип әйтер идем мин. Һәм авыл халкы инде күз яшьләре белән үзләренең татар икәнлегенә яңадан горурланып бу гуманитар ярдәмне кабул итте. Буның белән генә әлбәттә тәмамланмый. 22 көнне без инде хәзер авыл яңадан йөк машиналарын юллаячакбыз
Хәзер инде бездән авыл халкы да һәм менә безнең җитәкчеләребез Ахмадулла абый да, Ахмадулла хәзрәт тә, Марат Юнусов та инде аерым исемлек бирәләр. Аларга хәзер төзелеш, җиһаз материаллары, инструментлар, кораллар. Менә хәзер инде без авылны хәзер азык-төлек белән дә тәэмин ителгән. Аерым безнең районнарыбыздан ярмалар да җибәргә теләк белдерүчеләр бар һәм алар юлланачак та. Хәзер инде авылны торгызу, төзекләндерү эшенә кирәк ярак булган кораллар һәм җиһазларны туплыйбыз без бүгенге көндә. Һәм инде әлбәттә бүгенге көндә дә акчалата ярдәм итү һәр вакыт җибәрелеп тора. Бөтен Татар Кеңесенең рәсми сайтында һәм безнең социаль челтәрләрдә безнең аерым реквизитлар күрсәтелгән һәм ул фондтан татыш әле безнең һаманда менә Марскачкада Гөлназ Нигъмәтуллина безнең хезмәткәрләребезгә аерым шәхси счетларына да, аерым телефоннарына килеп тора. Барысы да әлбәттә бу ярдәм тупланып, яңадан әле без моның белән генә тамамланмыйча, әле безнең Ахмадулла хәзрәтебез һәм Марат Юнусов Алла бирсә үзе безнең бөтен Россия татар дин әһелләре җыенында да катнашачаклар. Безнең 19-нан 21-нә май көннәрендә. Әлбәттә бу мәсьәләне без аерым Ахмадулла абый әйткән эшкуарлар белән җыелышып, аерым хәзер инде юл картасын төзеп, безгә хәзер бергәләшеп бу авылны торгызырга һәм бер кемне дә гаиләсе белән анда алар ничек яшәгәннәр еллардан гасырлардан гасырларга менә шушы гаиләләребезне саклап калу кирәк бүгенге көндә. Рәхмәт, Денис. Морсабый, сүз сезгә. Сез чыннан да беренче көннәрдән ук шушы Бөтен Татар Конгрессы бинасында оештырылган штабта һәм бүгенге көндә дә иң актив менә шушы янгыннан соңгы хәбәрне таратып торучы түгел, дөресрәге аны халыкка җиткерүче. Ләкин белүебезчә, әле анда теркәлмәгән йортлар белән бик зур проблемалар да бар. Менә шулар хакында сөйләп узсагыз иде. Беләсезме, менә бу кайгылы хәбәр килеп ирешүгә, ул инде 7-сеннән 8-нә күчкән төнне иде бит инде, таң белән бергә миңа хәбәр килеп иреште. Һәм инде без үзебезнең төбәкләрдәге төркемнәргә, безнең милли оешмаларыбызның җитәкчеләрен берләштерүче социаль челтәрләрдәге төркемнәргә мин бу хәбәрне юлладым. Һәм менә шул мизгелдән башлап телефон инде тынып тормады. Бу 8 көне буе, 9 көне буе һәм бүгенге көнгә кадәр туктап тормый. Һәм инде шул кадәр менә без шушы очракта үзебезнең ни дәрәҗәдә бөек милләт икәнебезне, михрбанлы, иманлы милләт икәнебезне күрсәтә алдык бөтен дөньяга. Инде Ахмадулла абый әйтеп китте, Камчаткадан алып Калининградка кадәр менә бер генә төбәктә мөгаен битараф калмагандыр. Һәркем үзенең кулыннан килгән кадәр ярдәм итәргә тырышты һәм тырыша. Әлбәттә, менә 100 сум, 200 сум күчерүче милләттәшләребез дә бар. Әби апаларыбыз, студентлар, төрле катламнардагы вәкилләребез бар һәм инде күпләп ярдәм күрсәтүче милләттәшләребез дә булды. Хәтта беренче көнне мин инде бу хәбәрне тараттым да үзем конгресска барып утыргачтан бер апа шалтырата, балакаем минем ди, акчам юк. Әгәр дә тузлы кыярлар, компотлар алып килсәм дә буламысың, андагы халыкка аз гына булса да ярдәм күрсәтәсем килә дип күз яшьләре белән әйткәчтен, әлбәттә ярый мине тамапа. Һәм инде менә шул 8-дән башлап халкыбыз агылды. Инде Данис әйтеп китте, 10 көнне без беренче фураны юлладык. Аллага шөкер. Хәзер инде менә 2-нче һәм 3-нче фуралар тулып килә. Икенче фураны без азык-төлектән һәм конгресста җыелган әле ярдәмнәр шактый алар белән тутырмакчы булабыз. Анда инде менә төбәкләрдән шактый чыгучылар бар. Үзебезнең Татарстан районнарыннан да, кичә дә Аксубайдан, Мөслимнән шактый гына әйберләр алып килделәр. Аннан кадәр Кукмара районыннан алып килгәннәр иде. Һәм менә Биектау районындагы эшмәкәрләребез чыкты. 10 тонна ярма бирәбез дип, төрле ярмалар күргән халкына, ишкән халкына юллар өчен. Шулай ук инде беренче сәгатьләреннән үк чыкты Удмуртиядагы бер эшмәкәребез
20 tonna bәрәңге бирәм дип, әйме. Һәм беренче сәгатьләрдән үк Чувашстан татарлары, Урмай татарлары чыктылар. Без әйберләр җыя башладык. Бер газельне хәзер үк алып килеп бирәчәкбез диделәр һәм шул ук вакытта халыктан җыелган 133 мең акчаны да күчерделәр. Бу бер авыл халкы турында гына сүз бара. Шулай ук инде Шыгырдан авыл халкы да менә хәзерге вакытта ярдәм җыя, алар үзебез алып барып бирәчәкбез. Төзелеш материаллары дип әйттеләр. Шулай ук әле менә бүген генә дә Удмуртияның Воткинск шәһәреннән бер эшмәкәребез чыга, аның аяк киеме фабрикасы бар икән. Ул 500 пар төрле размерлардагы балаларныкын, хатын-кызлар һәм иратлар өчен аяк киемнәре, төрле фасыл, ел фасылларына туры килә торган аяк киемнәре алып бирәчәкмен диде 22-сенә кадәр. Монда ярдәмнәр бик күп килә, Аллага шөкер. Акчалата да ярдәмнәр килә. Менә бүген әле Әхмәдулла абый әйтте, аның ул бит эшмәкәр дә, әле аның җирләре һаман да чәчелмәгән. Шушы эшләр белән команда ул көне-төне чабып йөри, халыкны тынычландыра, ярдәм кулын суза. Аның кырлары әле хәзердә буш тора. Менә бөтен ашлыклары янып беткән, чәчелергә тиешле. Курган семинаның җитәкчесе, үзебезнең милләттәшебез Марат Исламов турында әйтте. Ул аңа шушы чәчүлек орлыклар бирәчәк дип әйтте. Менә бүген алып кайтачаклар, Алла бирсә, ишкенгә. Һәм инде Курган семина дигәннән Марат Исламов менә беренчеләрдән булып бөтен дөнья татар конгрессына да хисабына шушы ярдәмнәрне алыр өчен 500 мең акча күчерде. Шулай ук аерым-аерым менә 100 мең ярдәм күчергән эшмәкәрләребез бар. Мордовия эшмәкәрләре, татар эшмәкәрләре турында сүз әйтелде. Алар 400 мең акча күчерделәр. Һәм башка булар әле дә дәвам итә. Без инде менә безнең коллегалар Рәмис әфәнде дә, Разил әфәнде дә барып кайттылар ишкенгә. Мин үзем ишкенне һаман да элеккеге халәтендә күрәсем килә. Бик матур авыл иде. Минем дә берничә тапкыр булганым бар элек. Шул кадәр иманлы, шул кадәр мәдәниятле халык яши, чынлап та тарихи авыл. Мәчете менә искитмәле мәчет, мәктәбе. Мин яңадан бу авылның торгызылуына ышанам. Менә хәзерге вакытта инде тагын бөтен дөнья татар конгрессы буларак без халыкның документларын оформить итәр өчен компьютерлар җитми, принтерлар җитми, сканерлар җитми дигәчтән без хәзер аларны да алдык. Шулай ук инде авыл халкының бит өйләре янган халыкның күпчелеге бүгенге көндә мәктәп бинасында яши. Аларның кирләрен юар өчен кир юу машиналары берничәне алдык, савыт-саба машиналары алдык. Чөнки бөтен халык шунда ашый, шунда яши. Бүгенге көндә аз гына булса да аларның тормышларын җиңеләйтер өчен кондиционерларда алдык, чөнки алдыбызда иссе җәй көннәрдә булачак. Бу ярдәмнәр алга таба да дәвам итәчәк. Менә сез йортлар мәсьәләсенә килдегез, әйме. Әлбәттә, беренче көндә үк инде, икенче көндә дөресрәге Курган хөкүмәтеннән килделәр һәм янгыннан зыян күрүче гаиләләргә 10 мең сум акча өләштеләр. Әлбәттә, хөкүмәттән ярдәмнәр булыр, сүз дә юк. Менә безнең делегация барган көнне өлкә губернаторы да авылга килде. Ярдәм итәчәкләрен вәгъдә иттеләр. Ләкин анда проблемалар шактый. Чөнки кайбер йортлар госреестрда теркәлмәгән. Кайбер кешеләр регистрациялары, теркәлү урыннары башка җирләрдә, шәһәрләрдә, башка җирдә. Шуңа күрә бу кешеләр белән бәйле проблемалар әле бар. Аны хәл итер өстендә инде бергәләп эшләячәкбез, Алла бирсә. Менә Алла бирсә әйтелде инде 22 көнне фураларыбыз юлга чыгачак. 2 фура булырмы, 3 фура булырмы? Бу мин әйтер идем, гуманитар ярдәм кәрваны дип. Менә шушы гуманитар ярдәм кәрванын җыюда бөтен милләттәшләребез дә үзенең өлешен кертер дип ышанып калам. Әлбәттә, бөтен дөнья татар конгрессы гына бүген көндә ярдәм җыймый. Менә авылга турыдан туры килүче ярдәмләр дә бар. Шулай ук инде Курган шәһәрендәге татар мәдәният үзәгенә дә аерым ярдәмнәр килә, һәм башка үзәкләрдә дә. Шулай ук безнең дини нәзарәтенең закат фондында да, башка дини нәзарәтләрнең закат фондларына да ярдәмнәр килә. Менә бу йортлар дигәннән бүгенге көндә Нижневартовскийдагы эшмәкәрләр чыкканнар, без бер гаиләгә йорт төзеп бирергә телибез дигәннәр инде, әйме. Һәм кемгә төзергә дигән сорау тугачтан, гомер буе мәктәптә белем биргән бер укытучы,
ләкин аның йорты теркәлмәгән булган. Менә янып беткән, ул бер нинди хәзерге вакытта ярдәм ала алмый. Шуңа күрә аңа шушы йортны аңа төзергә дигән андагы милләттәшләребез инде уртак карарга килгәннәр. Менә шундый очраклар бүгенге көндә шактый. Инде мин тагын бер тапкыр әйтәм, менә Дан Санич әйтеп китте. Янгын булганнан соң да күрше төбәкләр, бигрәк тә Төмән өлкәсе, Чиләбе өлкәсе һәм Свердловск өлкәсендәге милләттәшләребез иң күп ярдәм күрсәткән төбәкләр булды. Анда инде алар машина ярдәмнәр алып килделәр. Шулай ук хәләл ризык белән тәэмин итеп торалар бүгенге көндә авыл халкын. Аларга да бик зур рәхмәт, барлык милләттәшләребезгә рәхмәт. Разил әфәнде, сүз сезгә, сез 10 май көнне беренче киткән машина. Хәерле көннәр, милләттәшләр. Иң беренче чиратта бик зур ярдәмне әйтәсе килә. Бу безнең күрсәтелгән ярдәмебез бик урынлы булды. Ул кешеләрнең шатлык, әле генә шушы көннәрдә генә бәлә казадан елап йөргән булсалар, алар инде менә шушындый безнең күрсәткән ярдәмнән инде сөйнешле күз яшьләре булды аларның беренче тапкыр, Аллага шөкер. Һәм инде бу ярдәм дәвам итәр дип ышанып калабыз, чөнки чыннан да кеше бер нәрсәсез калган. Без менә хөрмәтле Рәмис әфәнде белән йөреп чыктык бөтен авылны. Анда без инде менә фото, видеолардан гел күрәбез инде. Аны фото, видеодан күргәндә бер төрле кабул итәсең. Ә инде үзең менә үзеңнең аякларың белән көл өстендә йөргәндә ул инде икенче эмоциялар. Һәм инде милләттәшләребезгә рәхмәт әйтүдән башлаган идем. Сезнең һәрбер ярдәмегез, һәрбер күрсәтелгән матди ярдәм, аларга хәтта рухи ярдәм дә бүгенге көндә кирәк инде. Менә шулар, алар бөтенесе дә урынлы булды. Без аларны илтеп тапшыра алдык, Аллага шөкер. Бүгенге көндә менә аларның халәтен аңлар өчен, анда бит инде яшь 18-15 яшьлек кешеләр генә түгел, 20 яшьлек, алар инде тормыш иткән кеше, гомер буе алар җыйган мөлкәт, мал-мөлкәт, кирәк-яраклар яшәр өчен алар инде бүгенге көндә бер нәрсә дә калмаган. Менә аларның халәтен аңлау өчен, тормышны яңадан башлар өчен менә нәрсә кирәк, бөтен нәрсә дә аларга кирәк инде. Басуга чыгып басып, сез инде бушлыкны күрәсез бит. Аларның да бүгенге халәтләре шулай. Аларның документлары юк. Тагын инде көндәлек кирәк яраклар юк. Бер нәрсәләр калмаган инде, менә кыскача әйтсәк. Һәм шулай ук искә төшерәсем килә. Безнең бик күп милләттәшләр, миндә бу темага багышланган безнең эфирларны карап утырам, ниндидер публикацияларны челтәрләрдә. Сезгә журналистларга да бер бик үтенечем бар иде. Безнең ачылды бит инде махсус счет. Һәм без шунда ярдәмне җыябыз инде. Әзрәк менә шушы ярдәм счетын, ул инде безнең официаль махсус счет, шуларны әзрәк таратсагыз иде. Чөнки кешедә бүгенге көндә ярдәм итер идем дигән фикере бар, ләкин инде кайда барасы, кайдан нинди мәгълүмат аласы икән, алар белмиләр. Кыскача әйткәндә менә шулай. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәмис, син беренчеләрдән булып үзең шушы авылга барып кайттың, андагы хәлләрне күреп, инде материалларны да күпмедер дәрәҗәдә күрдек, фотоларны да. Гомумән бүгенге көндә аларга тагын нинди ярдәм күрсәтергә кирәк дигән фикердә торасың? Рәхмәт. Беренче чиратта Әниса ханым, Әхмәдулла, Zoom-ның вакыты чыкса яңадан керерсез. Zoom-ның вакыты чыгарга тиеш хәзер. Менә минем өчен иң күзгә ташланганы дип әйтүем инде авылга менә кергәндә үк анда урман, кап-кара янган урман. Кап-кара булып тора агачлар. Менә теге авыл бу нинди булып күзгә күренер икән дип мен теге куркып дигән шикелле дип менә көтеп тордым. Теге сугыш вакытында фильмнар төшерәләр бит, менә морҗалар гына калган. Һәм теге тимер кыймалар кап-кара булып карайган. Һәм күл кайбер урыннардан әлдә төтен чыгып тора. Менә 4 көн узган иде. Янган шул дәрәҗәдә булган. Менә ул әлегә кадәр теге янып тора. Өйнең бөтенләй теге урыннары да бер нәрсәсе дә урыннары калган. Менә шундый күл күмер генә кап-кара. Һәм шулар арасында менә иң теге анда кешеләр дә үлгән бит инде. 7 кеше, ул яшьтәге кешеләр үлгән. Кемдер тончыгып үлгән, менә кемдер инде янып үлгән.
анда әйтәләр инде 10 метрдан бер нәрсә күренмәслек булды дип. Әле ул авылдан исән калган кешеләр, ул шул моментта, авыл яна башлаган моментта дип әйтим. Монда теге утлы йөрмә дигән әйбер була бит инде, күренеш шундый утлы йөрмә барлыкка килгән һәм анда кешеләр берничә теге туктатып кала алмаганнар. Күңелгә менә иң тигәне ул бит инде авыл кешеләре, алар да шуны телгә алалар, менә малларның үлүен. Ул бит инде авыл кешесе малга карап яши һәм теге кызганып әйтәләр, үзләре утырткан теге чәчәкләр анда тишелеп кычыртып чыкканнан дидер, теге үсентеләр, үрентеләр, соғаннар анда күйіп отыра, қорлаганнар қап-қара. Менә бер шунда мәктептән ерак кына түгел инде Наил Мәүлитов, ул берничә ел элек аларның өйләре, йортлары авылның иң үрнәк йорты дип танылган булган икән. Менә ул өйе янында басып тора, шундый теге нәрсә әйтергә белми дигән шикелле. Ул әйтә, менә бер әтәч кенә калды дип әйтәме, bütün тавыклар, bütün күршеләрнең бузаулары, bütün сүлеп беткән, бәрәңгене утырткан гына идек дип шулай теге сөйли. Менә йөрәкне әрнетә торган дөрестән дә кадрлар һәм нинди ярдәм кирәк дигәндә, менә минемчә андагы кешеләргә билгеле инде торак йорт кирәк. Аларның бөтенесе дә шулай дип әйтә, чөнки мәсәлән, аларга хәзер бит инде суыткыч кебек ниндидер теге электр плитасы шикелле ниндидер җиһазлар китерсәң дә, аларның аны куер урыннары да юк кешеләрнең. Менә алар аны теге кем кеше пишмаганда тора инде авылда бер өлеше исән калган. Менә 36 кеше дип әйттеләр алар. Мәктәптә яшиләр. Мәктәпнең коридорында яшиләр. Теге балалар үзләренчә балалар бит инде алар теге шундый кызык табалар, балалар өчен теге кызык шикелле инде без икенче катта укыйбыз, аска төшеп яшибез дип теге алар шундый шулайрак бит инде кичерәк чагында бәлки әле теге аңлап та бетермиләрдер ни дәрәҗәдә икәнен моның. Шуңа күрә андагы яшәүче кешеләргә беренче чиратта билгеле торак йорт кирәк, нинди дә булса. Башта әйберләрен куер өчен һәм икенчесе инде менә шушы торак йорт. Аннан без менә аеруча җан исәп алдыннан бит инде теге татарның стратегиясе төзелгән вакытларда еш күтәрелде ул сорау, нәрсә ул татарлык дигән сорау шунасын күтәрелә башлады. Шундый сорау, татар булу нәрсә бирә дип, һәм ул теге җан исәп вакытында да бит инде үзен ул сорауны еш куелды, чөнки кайбер без теге татар дип йөргән кешеләр, алар әле үзләре үгетләп йөри башладылар, башка милләт халкы булып язылыгыз дип. Менә минемчә кеше ул бит инде рәхәт вакытта түгел, нәкъ менә михнәт килгәндә сынала. Бу безнең андагы кешеләргә билгеле беренче чиратта, андагы татарларга кирәк безнең ярдәмебез. Бу безнең үзебез өчен дә кирәк дип саныйм мин, мәсәлән. Мондагы татарлар өчен дә, гомумән башка татарлар өчен дә бу кирәк. Үзебезнең кем икәнебезне аңлар өчен һәм үзебезне теге рухыбызның ныклыгын күрсәтер өчен. Менә шушындый вакытта бит инде ул теге дуслык та, хөрмәт тә, ихтирам да, туганлык та, кардәшлек тә шушындый вакытта сынала. Әгәр дә без шушы вакытта шушы ныклыгыбызны, бердәмлегебезне күрсәтә алмыйбыз икән, безнең аннан соң теге ниндидер теге бәйрәм уздыруларыбыз ул һәм ниндидер шигарлар әйтеп biz birden булык дип әйткән сүзләребез ул буш сүзләр генә булып калыр иде. Калачак. Әгәр дә без шушы вакытта бердәм булып ярдәм күрсәтмәсәк бу авылга һәм бу авылны саклап кала алмасак, авылның халкы, авыл кешеләре белән менә күпчелеге аларның авылны саклап калу яклы, анда билгеле теге өлкән яшьтәге өметсезлеккә бирелгән кешеләр дә бар. Бернинди теге ярдәмсез бер нәрсә дә эшли алмаячак кешеләр дә бар. Алар әгәр дә торак сертификатлары бирелсә, кайдандыр чит урыннардан ниндидер кичкенә генә теге куышлар сатып алып, таралып бетәчәкләр инде ул кешеләр. Билгеле, анда теге буыннар, алмашы дигән әйберләр, алар юкка чыгачак. Кешеләрнең ярдәм булмаса, күпчелектер күпме әйтә алмыйм, андагы күпмедер халык ул китеп барачак, таралып бетәчәкләр алар. Әгәр аларга булышмасак. Шуңа күрә минем фикеремчә, без бүтәнебез дә татарлар барыбыз да булышырга һәм бердәмлегебезне нәкъ шушы вакытта күрсәтергә тиеш, бурычлы. Рәхмәт, Рәмис.
Hürmetli коллегалар, сұрауларыңыз болса бик қысқаша ғана біздің уақыт шығып бара. Если есть вопросы, уважаемые коллеги, то Татар-Информ. Хәерле Татар-Информ, Кризия Ибрахимова. Анда килеп кергәч, булганнарны ничектер тасвирлап бирдегез, анда барган кешеләргә карата инде. Үзегезнең нинди уй-фикерләр, хисләр булды ул бит инде. Накты трендерге шәйбер, нәрсә белән чагыштыру булды бәлки. Бу кемгә? Разил әфәнде мөр, бәлки. Булган кешеләргә. Мин менә иң беренче чиратта инде теге татар фольклорын беләсең бит инде, андый сүздән башласаң. Безнең әйтәләр бит менә халык яңаннан, карактан кала, яңаннан бер нәрсә дә калмый дип. Менә шушыны аңлау өчен анда бару миңа җитте мәсәлән. Чыннан да анда бер нәрсә юк. Димәк, ничә еллар кеше гомер иткән, без бит инде һаман нәрсәләр мал мөлкәт җыю инде, тормыш итәбез дип уйлыйбыз бит инде. Һәм менә берничә минут эчендә син моны берничә әйтә алма, ул чыннан да йөрәккә тия торган. Һәм инде икенче яктан нәрсәгә сөендем, чөнки менә шундый кешеләр бар, бу урынлы безнең анда хәзрәтебез, андагы менә шушы безнең автономиянең җитәкчесе, андый кешеләр, алар менә андый кешеләрне фанат дип әйтәләр. Димәк, алар үзенең эшенә бирелгән кешеләр, аларны бит бер кеше дә кушмый анда. Барыгыз, моны эшләгез, әйдәгез әле акча җыегыз, әйдәгез әле татар авылын күтәрегез дип менә шундый бирелгән кешеләрдә безнең тормыш тора икән дип уйлап куйдым инде. Менә шундый хис кичерешләр. Һәм беләсезме, без еш кына торак дибез, мал мөлкәт дибез, ниндидер җиһазлар турында әйтәбез. 7 кеше гомере бит. Ул бит авылны Алла бирсә торгызырбыз бергәләшеп. 7 кеше гомерен бит кайтарып булмый. Ул татар дөньясы өчен зур фаҗига. Һәм менә безгә бу очракта әлбәттә гуманитар ярдәм белән һәм матди һәм менә шушы йөк машиналары белән җибәрү белән бер рәттән андагы халыкка, менә хәзер инде берләшкән халыкка, менә Татарстанның, бөтен дөнья татар конгрессының, гомумән татар халкының без алар үзләре генә түгел, без бердәм икәнлеге дигән көчләр дарман бирә бүгенге көндә. Шуңа әлбәттә biz бу әле үзлексез рәвештә, даими рәвештә айлар буена, еллар дәвамында әле бара торган менә бу авылны торгызу мәсьәләсе, төзекләндерү мәсьәләсе торачак. Инде кеше гомерен аны бер нәрсәдә кызганычка каршы бер нәрсә белән дә тиң ясарга бул. Менә бер мәчетнең утырып калуы әле менә уйланыр өчен дә бер форсат. Һәм безнең бөтен дөнья татар конгрессының бүгенге көндә без бергә, безнең көч бердәмлектә дип дигән шигарның никадәр бу фаҗигали вакыйгада да сөйләүнең нәтиҗәсе турында аңлата. Менә мин әйттем инде, моны теге сугыш вакытындагы кадрлар кебек дип. Ул дөрестән дә шулай, теге авыл бит инде төрле авыл кешесе, ул авыл кешесе генә түгел, гомумән татарлар, алар йорт җирләрен бит инде матур итәргә тырышалар. Ә менә монда теге соры һәм кара төсләр генә. Һәм шул теге менә мин ул фотоларга да төшердем, анда бер йортның, анда йортта йөри бер кызыл тавык, шул соры кара әйберләр арасында. Теге күренеп тора инде, теге кешеләрнең маллары әйтүемчә бит инде үлгән. Мәктәптә балалар алып кергәннәр, әниләре, әбиләре инде көлеп әйтә, менә беренче итеп шушы пси баласын коткардылар дип, бер җирән пси баласы янгын башлангач бала шул псине алып йөгергән. Беренче итеп псине алды ди. Шул пси баласы инде шунда үзе генә уйнап йөри. Бер фермер хуҗалыгы шикеллерәк зур хуҗалык инде, аны хуҗалары өйдә түгел, ул урында түгел иде. Мин шунда килдем, анда бер ялгыз эт йөри. Теге мине күргәч, теге унисе килә инде бу өйдә, теге балалар булган, балалар малайларын белән уйнап үскән эт, аның унисе килә, шулай ялгыз эт. Менә ул кадрлар, менә аларны күргәч, дөрестән дә теге бик зур фаҗига булган аңлыйсың инде. Мәктәп яны ул менә теге умарта ясы кебек инде, анда кешеләр килә, китә, чөнки ул мәктәп менә сакланып калган бит инде мәчет. Хәзер иң мөһиме менә безгә Ахмадулла абый да Марат Равильевич әйтә, әлбәттә, әгәр дә бөтен дөнья татар конгрессы һәм бердәм татар халкы булмаса, һәрбер гаилә инде анда күчү ягын,
туганнарына яисә бу җирлектән башка җирлеккә күчү мәсьәләсен инде үз алдына куйган булган. Ләкин менә бу хәзер беренче минутлардан соң менә бу ярдәмне тойганга күрә, аңлаганга күрә, алар әлбәттә хәзер бергәләшеп бу авылдан китмибез. Без монда ата-бабаларыбыз яшәгән, безнең нигебез монда калачакбыз. Хәзер безгә иң беренче чиратта барысы да менә Бөтен Татар Конгрессының рәсми сайтында безнең аерым счетлар күрсәтелгән. Социаль челтәрләрдә әле безнең Марс Тукаевның да, Гөлназ Нигъмәтуллиның да номерлары күрсәтелгән, кемгә ничек җайлы. Без ярдәмне бүгенге көндә хәтледә әле дәвам итәбез. Һәм бу 22 көнне генә дә түгел, 23 көнне майның, алай берсә менә безнең хәзер бик шундый үзегез беләсез, Казань форум һәм Бөтен Россия татар дин әһелләре җыенында без туплаячакбыз 23 көн май көнне. Татарстан Республикасы Премьер-министрының басары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәһрәзли Васил Габдулгаев улы тарафыннан бүгенге көндә инде Курган өлкәсе губернаторы белән килешү бар. Аерым очрашу булачак һәм очрашуда да Татарстан тарафынан, Бөтен дөнья татар конгрессы тарафынан әлеге авылны торгызу, төзекләндерү мәсьәләсе, аерым һәм ничә гаиләнең калуы, гомумән безгә гаиләләрне хәзер анда калдырырга кирәк. Анда бит мәсьәләләр бик күп. Кайсыдыр йорт Росреестрда булган, кемдер аерым теркәлгән, кем пропискада булган, кеше әгъзаларыннан кала. Ә бит әле ул авылда яшәүчеләр билгеле бер сәбәпләр аркасында анда теркәлмәгән күпме кешеләр, йортлар бар. Менә аларга да ярдәм итү фондын аерым оештырып, шушы регламентка туры килмәгән кешеләргә дә бездән ярдәм итү кирәк. Ул вакытта гына без бүгенге көндә 1000 кешелек авылны яңадан торгызачакбыз. Шуңа инде мин Аллаһ Тәгаләнең сабырлыгын телим. Без менә биредә әлбәттә ул турыда әйтәбез. Ә менә көн сайын үзләренең рухларын сындырмыйча, иртәдән кичкә төнгә хәтле менә Ален дөрес әйтә, в режиме 24 часа. Ахмадулла абый, Марат Юнусов, менә сезгә гомумән авыл халкына бездән сәламнар һәм зур рәхмәтләр. Мин дә Данишның сүзләрен дәвам итеп шуны әйтәсем килә. Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Габдулгаев улы Шәһрәзиев янгын булуга, менә бу хәбәр килеп ирешүгә иң беренчеләрдән булып Курган өлкәсе губернаторына телефон аша элемтәгә керде һәм әлеге авылдагы проблемалар хакында әйткәннән соң 12 көнне 12 майда губернатор үзе шәхсән әлеге авылга килеп Йылдыз авылы халкы белән очрашу очрашты һәм инде килешү булды. Менә бүгенге көндә әйткәнемчә инде 22 май көнне Алла берсә ярдәм карваны юлга кузгалачак һәм 23 көнне, 24 көнне дөресрәге без Йылдыз авылында барып Василий Языч барачак, халык белән очрашканнан соң, андагы проблемаларны урынга барып өйрәнгәннән соң 25 көнне Алла берсә губернатор белән очрашу каралган Курганда. Менә ул вакытта да тагын төрле яклатып Курган өлкәсе тарафыннан, Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан, республикабыз тарафыннан нинди ярдәмнәр күрсәтелә алыначак, бу хакта уртага салып сөйләшү булачак дип өметләнәбез. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Без матбугат очрашуын төгәллибез. Шулай ук Әхмәдулла хәзрәт сезгә дә, Алена ханым сезгә безнең исемнән Татарстан татарлары, барча татарлар исеменнән бик күп сәламнар җиткерегез һәм алга таба авылыгызны торгызуда ярдәм әле шактый булачак. Аллаһ боерса, шуңа күрә без сезнең белән элемтәдә. Амин. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле коллегалар. Бөгөн инде губернатор белән күрештек. Бүген дә килде министр МЧС килде бүген, халыклар белән сорашып, нитеп проблема, тичный вопрослар белән сөйләшеп булды. Мин әйттем инде, иншаллах, Казанга барып кайткач, более прояснится, ул нерешенных проблемаларны совместно инде решим дип. Вот 24-нде иншаллах встречаться итәрбез. А соннан уже губернатор белән дә бергәләшеп, уже окончательный уже булыр безнең ниятебез.
Рәхмәт, хәзрәт. Кем нәмә эшләгәнен. Связь без интернет югалды. Ахмадулла бай, рахмат зур сезгә. Алхамдулилlah. Алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Аниса Гарифулловна, рахмат.